Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр, алар шул ук кешеләр, ләкин э, ничектер э, аларга күбрәк сынау инде, күбрәк күбрәк әйберне җиңәргә кирәк. Җәмгыять чөнки чыннан да була усал чаклары. Мин Казанга беренче килгәчтен, ул инде ничә еллар элек, һәм мин Бауманда йөргәндә шаккаткан идем кешенең усаллыгына. Балалар килмә киләләр, карама киләләр. Һәм әти-әниләре боларны тотып алып, улым анда ярамый. Ярамый ырынырга, ярамый тияргә, ярамый сөйләшергә. Шулай кырт кисеп, аларны йолкып китәләр алып. Менә бу көтүлеккә бүленү дөрес түгел. Балаларны тәрбияләргә кирәк. Аларга аңлатмыйсың теге, болар начар кешеләр дип аңлатасың, аларның саулыгы начаррак, сезгә сезнең ярдәм аларга кирәк дип. Бер-беребездән оялмыйча яшәсәк иде. Кадерен белик әле, дуслар, сәламәт яшәүләрнең. Һәр көн уянып бу җирдә мин исән диюләрнең. Кадерен белик әле, дуслар, бу бәхетле көннәрнең. Янда булган дус-ишләрнең, туган һәм сөйгәннәрнең. Кадерен белик әле, дуслар, ямьле киң табигатьнең, безне көткән тәрәзләрнең, газиз әти-әткәйнең. Кадерен белик әле, дуслар, тыныч көн һәм төннәрнең. Шашып тибәр дәрте барда мәңге япь-яшь йөрәкнең.